Иртә таң белән төнне алмаштырып, гомер узганын сизми калдык. Кабат сандугачлар сайравы тулы матур җәй иртәсе безне сәламли. Бу иртә безгә һәр ел сайын аеруча олы шатлык алып килә. Чөнки җәй аеның нәкъ беренче көнендә, 65 ел элек, ишле гаиләдә матур, сабыр, акыллы, тәүфыйклы бала булып, безнең сөекле хатыным, яраткан әнкәебез, Газизә бикәебез, хөрмәтле кодагыебыз Саддарова Зәйтүнә Зиннәтулла кызы дөньяга килгән. Бүген без аны чын күңелдән әлеге онытылмаслык гомер бәйрәме белән котлап, җылы теләкләргә күмәргә ашыгабыз, дип язалар яраткан тормыш иптәше Мөнир Абдрәшитович, балалары Ирек, тормыш иптәше Оксана, оныгы Риналь, Илдус, тормыш иптәше Гөлия, оныклары Алия һәм Алсу, Иркә, тормыш иптәше Рамил, оныклары Ранил, Амина һәм Расил, кодагыйлары. Иртә белән мәшәкать тулы инде син уянып, эшләр, йорт хуҗалыкта, өйдә бетерә башладың. Без беләбез, син барыбыздан да алданрак уянып нидер эшлисең. Үзеңә карата булган игътибарны да син артык яратмыйсың. Әмма без бүген сине кутламый китә алмыйбыз. Газиз хатыным, кызык та, шул ук вакытта гаҗәеп моңсу да синең бәйрәмең. Ни өчен дисеңме? Тыймый да калдым. Каяра әйләнеп башлап тормыш иптәше, аннары әти, соңыннан бабай вазифасында йөртә башладым. Дөрес, минем катлаулы, шул ук вакытта бик авырда булган хылкымны бик сирәк кешеләр генә түзә ала торгандыр. Әмма син минем өчен бу дөньяга туган айда, кояш та булдың. Әйткән авыр сүзләремне бер кайчан йөрәктә саклап, начар күзеңә, авыр сүзең белән кире кайтармадың. Һаман балалар, оныклар дип мәшәкатьтә яшәдең дә, яшисең дә. Сабыр, түзем, бик эшчән, ару, пак күңелле синең бар җирдә дә пөхтәлек, төгәллек ярата. Без моңа барыбыз да күндек. 2 ул, 1 кыз үстердек. Аларның барысына да син олы тәрбия бирә алдың. Аналарча назлап, аңлап, минем кырыслыкны җылы сүз белән кыйып төшереп, ихтирамны сакладың. Бүген сиңа шушы бийеклектән рәхмәт укыйм. Булганыңа, түзгәнеңә, үзеңчә яратканыңа, ирне ир иткәнеңә. Кадерлем, туган көнеңдә теләгем олы бәхет, парлы канат кагып 100-гә җитү. Синең бүген 65-ң тулды. Бу ни гаҗәп, картлык киләме? Әллә инде йөригенә шулай яшьлек китәлмичә көләме? Ничә генә яшең тулса да ул, минем өчен син гел дә яшь әле. Һаман минем өчен бик кадерле, бигрәк матур булып кал әле. Кадерле әнкәебез, яраткан әбекәебез. Синең назлы куеныңнан аерылып киткәне безгә күпме еллар узды. Укып, белем алып, үз гаиләләребез белән яшибез. Әмма һаман синең яннарыңа ашкынып кайтабыз. Без әле иртә белән уянмаган, табында синең тәмле боткаң, кайнар кыймакларың, тәмле исте бәлешләрең көтә. Синең җылылыгың өйдә шул кадәр рәхәтлек ясый. Әле ярый син булгансың да, безнең өчен тугансың дибез. Әнкәй, шушы 65 яшең белән котлап, тагы да алда күп юбилейларга ирешүеңне телибез. Безнең белән бердәм, бергә булып, шатлык куанычларыбызга сөенеп, әткәй белән парлы канат кагып алда да яшәгез. Без туган йортыбызга кайтып, һаман да үзебезне балалар итеп хис итәргә мөмкинлектән аерылмыйк. Барысы өчен дә 1000 рәхмәт сиңа. Без сине бик яратабыз. Хөрмәтле кодагыебыз, балаларыбызның теләкләренә кушылып, без дә сиңа иң изге теләкләрне генә юллыйбыз. Алда да олы бәхет һәм сөенечкә төренеп, безнең белән татулыкта, матурлыкта аралашып яшәргә язсын. Абруй хөрмәтең безнең алда зур ул. Әнкәй дигән газиз фәрештәне без котларга булдык бәйрәмдә. Иң дә изге теләкләрне генә төрдек әле шушы бәйләмгә. Рәхмәт әни биргән гомер өчен, изгелегең өчен 1000 рәхмәт. Яшәсәң шиһидә әткәй белән 100-гә кадәр бары тик рәхәт. Яратабыз сине барыбыз да, бала оныкларың котлыйбыз. Йөрәк түрләреннән чыккан изге теләкләрне генә юллыйбыз. Хөрмәтле Зәйтүнә Зиннәтулловна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын.
Алдагы музыкаль бүлекне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Azizim diye